Bir sebep yok bugün kayгыртырлык. Узганымны уйлыйм, яшь күздә. Ник сагынам бары авыр чакны, күнен тезә-тезә беризгә. Сагыш көннәре дә бик күп аның, хәсрәт көннәре дә җитәрлек. Әле дә бит яшим диеп куям, барысында җанда күтәреп. Менә мин бу шигырьдә бигрәк тә сагышлану, сагыну хисен алгарак чыгардым. Чөнки кешедә шундый зур берничә хис бар. Аның иң зурлары сагыну, ачлык тойгысы һәм яшәргә омтылыш. Бик бәләкәй чактан шундый нык сагына торган бала идем мин. Әбиләремә кунакка барам, шул көнне үк авылны сагына башлыйм. Авылга кайтам, кичкә кадәр инде әбиләремне сагынып өлгерәм. Хәзердә менә гомеремдә бер генә күргән кешеләрне дә сагынып яшим. Югалтканнары, иң кадерле булган әтиләрең, туган-тумачаларың, аларны уйламый яшәү бөтенләй мөмкин түгел. Кешене яшьлек, мәктәбе, балалары, оныклары ни генә сагындырмый. Бик күп хисләрне җиңәргә була. Мин дә аларны тышка чыгарып, кемгәдер сөйләп яшәмим. Менә шагыйрьгә җиңелрәк дип уйлыйм. Ул әлеге хисне шигырьләренә күчерә. 60 ел эчендә тормышта күп әйберләр кичерелгән. Авыраның бәлки күбрәк тә булгандыр. Мин шын хисләремне, шул авырлыкларны кичүемне кешеләргә күрсәтергә, сиздерергә бик теләмәдем. Шуңа күрә кайвакыт син кырыс дип әйтергә яраталар минем турында. Иң кырыс тоелган чакларымда мин иштән бәлки күбрәк елыймдыр да. Шагыйрьләр белән яшәгән кеше белә, ул бик җиңел әйбер түгел. Анда да үзенә күрә маскада кигән чагың була, төрлечә рольләргә дә кирип карыйсың. Безнең заманда шагыйрь халкы бик үзен иркен тота, ни теләсә шуны эшләбрәк яши кебек иде миңа. Менә миндә усал булырга тырышып, нидә булса берәр сүз әйтергә тырышып, авызымны ачканда иремлә килер иде дә көлеп әйтер иде. Хәзер бер матур сүз әйтсәм, шунда ук елап җибәрәсең бит инде сөенечеңнән. Үзең усал булып уйныйсың ди торган иде. Менә бу минем турыда әйтелгән бик хак сүзләрдер. Соң дәрәҗәдә елак кеше икәнемне бөтен туганнарым да белә. Әмма кеше арасында елак булып күренү, үзеңнең хәсрәтеңне икенче бер кешеләргә күчерү, авыр хисләреңне башкаларга да кичертерү матур әйбер түгел. Мин шуңа батыр булып кыланам, бик булдырганга салынам. Кешеләр шулай дип алданалар да. Өченче хис яшәү хисе дигән идем. Кайчакта көтелмәгән бер хәлдән югалып каласың. Хәтта яшисең килмәгән кебек. Минем берничә ел элек компьютердан бөтенләй басылмаган әсәрләрем, җыеп туплаган китапларым юкка чыкты. Шул кадәр авыр кичердем мин аны. Нишлим микән дигән уй алдында торып калдым. Шуннан артыннан ук коронавирус белән чирләдем дә, яшисе генә килә бит. Яңа китаплар язасым бар дим. Нәселемнең тарихын романнарга салып калдырмаган дип уйлыйм. Әнием, балам ни уйлар дип кайгырам. Шул чакта мин Ходай Тәгаләдән бик ялынып сорадым. Милләткә файдалы эшләргә аз булса да гомер бир миңа. Һәм минем туганнарым, минем үлемем белән борчылмасыннар. Гомер элеккечә тыныч агымында дәвам итсен дидем. Ул мине ишетте һәм менә мин аңа бик рәхмәтлемен. Әле ныклап иҗатка керешкән юк. Алайда шуннан соң үземнең сүземдә торыр өчен генә бер роман яздым. Яңарак кына бер интервью бирдем һәм мин анда шушындый сүзләр әйттем. Әгәр кеше ялгыз яшәү юлын сайлый икән, ул бөтен җаваплылыкны үз өстенә алырга тиеш. Матди тормышны көйләүне дә, бала үстерүне дә. Буларны бер үзең йөреп чыгу көчсез
кеше кулыннан килми. Социологлар, психологлар бик белеп әйтә. Йомшак холыклы, тормышны үз алып бара алмаган хатын-кызлар ирләреннән аерылмый. Аларны аерырга мөмкиннәр, әмма балар бу адымга үзләре бармыйлар. Менә мин дә ялгыз яшәп киткәндә, ничек кыенлыкларны җиңеп чыгачагымны күз алдына ачык китердем. Ялгыз яшәүнең уңай, тискәре якларын үлчәүгә салып карадым һәм әлеге шартларда баланы бер үзең генә тәрбияләү, гомереңне инде үз иҗатыңа багышлау дөресрәк дигән фикергә килдем. Бик күпләр бала чакта нәрсә язуым, нәрсә бала чагыннан истә калу турында кызыксына. Минем иң беренче ныклап истә калган әйбер, миңа 1 яшь түгел иде. Мин бик нык үземне авырткан хәлдә тоеп, карават астында елап ятканымны хәтерлим. Шунда әти каяндыр кайтып, карават астына керде, мине алай юата, былай юата. Мин һич кенә дә тынычлана алмыйм, чөнки беләктән туктаусыз үлек ага. Хәзер инде мин аны аңлыйм, миңа прививка ясаган булганнардыр. Шуннан әти тынычландыра алмагач, мине күтәреп ишек алдына алып чыкты. Ишек алдына карасам, шундый зур-зур яфраклар, тупылдан кыйылганнар, алар әле соры төстә саргаймаганнар да. Мин аларның зурлыкларына гаҗәпләндем һәм әни кер юып ята шинлек буендагы баскычларда. Шуннан әни борылып карады, ниндидер матур сүз әйтте, әтием әйтә. Бетерделәр бит баланы, бетерделәр ди. Шуннан гаҗәпләндем, әтигә, әнигә карадым да, алар шундый матур тоелдылар миңа. Әни ялгышмасам, инде еллар узганнан соң сыйык яшькелт күлмәктән кебек, менә әтинекен ялгышмыйм дип уйлыйм, зәңгәр ак буйлы күлмәк иданда. Шуннан әти минем бераз тынычланганымны күрде дә, күтәреп, тыкрык буйлап мине буага алып төште. Карасам, абый шунда бәләкәй генә ләгәндә йөзеп йөри. Ул балаларның күплеге, зурлары, ваклары, күбесе минем күргәнем юк, чөнки күбрәк әле ишек алдында уйнаганмын. Һәм мин абыйга бик шаккатып карап тордым, инде йөзәсем килеп, әти әйтә, киләсе елга син төшерсең ди. Мин бик яхшы сөйләшә идем инде ул чакта. Һәм шуннан икенче елны мине абый, яни кир юган теге ләгәнне дә үзе күтәреп, буага су кыйнырга һәм шул ләгәнне кимә дип уйлыйбыз бит инде, ләгәндә йөзәргә алып төште. Без анда бер-беребезне батырып, сулар шәпшерәтеп уйнадык. Һәм шунда абыйга мин сокландым. Кара, ул мине батырттырмаска, башкалардан сакларга тырыша дип. Менә бик истә, матур булып калган вакыйга бу минем. Табигатьнең камиллеге. Мин һәр бөҗәк төзелешенә, ел фасылларының чиратланышына, bütün нәрсәләргә гаҗәпләнеп яшим. Каян, кемнең башына килергә мөмкин мондый матурлык турында хыяллар? Без бит әле аны зур бер кешенең уйлап тапканын кагазьләргә төшереп кенә дә ала алмыйбыз. Әдәбиятка кертеп битерә алмыйбыз. Һәм әле гади күзебез белән Ходай Тәгалә яратканча күреп тә битерә алмыйбыздыр. Көн сайын нәрсәгә дә булса гаҗәпләнәм, әмма нигездә ул шушы дөньяның матурлыгы. Билгеләр дигәннән билге кертмәгән көнем, Ходайдан хәбәр алмаган көнем юк кебек минем. Мин әтинең үләсендә башка дусларны югалтасымны да күрдем. Кайда булса чыгып киткәндә берәр нәрсә искә төшеп борылырга кирәк була. Кай вакыт борылмыйм. Имеш кире керсәм юл уңмас дим. Әмма киресенчә булып чыга. Керсәм, я газ плитәсендә ашым пешеп утыра, я нәрсәмдер өстәлдә онытылып калган. Бу бит инде Ходай Тәгалә миңа кире кайт, бай ашыңны сүндер, әйберләреңне ал дип әйтә. Менә мондай әйберләр көн сайын очрап тора тормышта. Миңа еш кына синең bütün әсәрләрең көтелмәгән, шишелешле диләр. Мин моның белән килешәм, чөнки мин тормыштан вакыйгаларны, сюжетларны башкаларда булмаганда гына алам.
bir вакытта да үзем уйлап чыгармыйм. Кайдадыр күпмедер үзгәртергә мөмкиндер. Менә бу Татар кызы романында яңа гына дөнья күргән, хәтта үзара утырып сөйләшкән сүзләргә кадәр мин гомер дәвамында теркәп барган сүзләр. Һәм бит әле безнең фаҗигале озын тарихыбыз бар. Минем мәсәлән буыннарның язмышы бик катлаулы. Мин әгәр аңа вакытым җитсә, сәламәтлегем җитсә, нәселем вакыйгаларыннан гына алып кимендә 10 роман яза алам. Әмма бөтен кеше дә мондый нәселләр белән мактана аладыр дип уйламыйм. Мин кызганычка каршы көндәлек алып бармыйм. Хәтеремдә сакларга тырышам, әмма ул хәтер олайгач алдый башлый, юкка чыга икән. Гомер буе сокландым көндәлек вакыйгаларны каядыр теркәп барган кешеләргә. Аларга язарга җиңелрәк. Әмма мин соңгы елларда бер эш белән мәшгуль, нәселнең әле 80-100 арасындагы кешеләре бар. Алар белән очрашып, үткәннәрне сөйләтәм. Менә ул чакта, нәкъ менә алар сөйләгәндә мин әлбәттә язам. Бүген оныгымның рәсемнәрен караганда уйлап куйдым. Кара, мин дә кайчандыр рәсем ясый идем бит, нигә ташладым икән дип. Ясаштырам мин, онык белән янәшә рәвештә. Без ярышабыз, кайсыбызныкы матуррак чыгар микән дип. Менә бу кырыслык дигәннән үзеңә карата да кырыс һәм таләпчән булырга кирәктер ул. Мин бала чакта рәсемгә бик җиңел карадым. Алам да ниндидер минут эчендә генә ясыйм да, газетада басылып чыга, Мәскәү телевидениесеннән күрсәтәләр. Кара, бындай гына рәсемнәрдә ярый икән дип уйлыйдым. Яхшы ясый беләм, әмма исем китмичә генә ясыйм. Аннан педучилищега баргач, мин бик яхшы ясый башладым, чөнки анда таләпләр югары. Аның үземә начар нәтиҗәсе дә булды. Bütün рәсемнәрне укытучыларым алып калды. Мин әле быел гына берсенә шалтыратып сорадым. Табыгыз әле бер генә рәсемне булса да, мин бит аннан киткәннән соң рәсем ясауны туктаттым, дидем. Белмим, табып кайтара алырлармы? Һич югы бер генә рәсем булса да. Безнең бит ике яктан да, бигрәк тә әниләр ягыннан барысы да рәссамнар, алар һөнәри дәрәҗәдә ясыйлар. Абыем да, әниемнең энеләре дә, әнинең менә педучилище альбомнары сакланган, шаккатып карап утырам. Ул художник була алган булыр иде. Мин үзем дә юктан гына рәссам булып китмәдем, чөнки әти мәктәпне тәмамлагач, я медицина юлыннан кит, я укытучылыкка бар дип әйтте. Берсе дә буласы килми. Әтигә каршы әйтергә ярамаганны беләм. Табиблыкны сөймәгәнгә Арчага укытучылыкка китеп бардым. Шунда баргач, рәсем укытучысының үзебезнеке булмаганы дәрескә кирде дә, минем эскизлар ясап утырганны ул аңлатканда күрде. Шаккатты, тартып алды, һәм братна да миңа әйтә. Мин ди Лениногорск училищесына барып кайттым, сәнгать училищесына, һәм сине шунда күчерергә сөйләштем ди. Мин әтиләргә әйтергә курыктым башта. Аннан йөрәк җитеп кайтып әйткән идем, риза да булганнар иде. Инде берничә курс укылган, укуымны ташласым килмәде. Менә шундый хыял гына булып калды рәсем ясау. Укучылардан хатлар алу дигәннән, ул миңа бик күп килде. Бөтенесе дуслашырга тәкъдим ясыйлар, иҗатым белән сокланганнарын әйтәләр. Еллар узгач, шуларның кайберләре белән мин хәтта дуслашып, иптәш кызлар да булып киттем. Аннан Казанга укырга килгәч, урамда чырыйлар да иде дә, сез шулмы әллә дип, фотоларым чыккан бит инде, эндәшәләр иде. Бауман урамнарында менә кольцоларда кеше шул кадәр укыган икән, ниндидер бер яшь кызга якын килеп, рәхмәт әйтеп, иҗаты турында сөйләшеп торулары мине шаккаттыра торган иде. Шуңайдан бер кызык вакыйганы искә аласы килә. Үзебез белән әмәттә торганда бер хат килеп төшкән иде. Казанга Рифа Сабирҗановага математика укытучым йомыш кушып язган. Бер нинди урам исеме, йорт исеме юк. Үзебездә әле пропискасыз, рөхсәтсез генә салынган йортта яшибез. Мин гаҗәпләндем. Шуннан бер ай вакыт узган. Инде мин авылга да кайтып килгән идем. Әмма мине шушы бер ай эчендә табылуы да хатның гаҗәпләндерде.
Димәк, хәтта мине почтада эшләүчеләр белгән, үзара хәбәрләшеп эзләп тапканнардыр. Менә моңа әйтсәң, кеше ышанмас, әмма минем әле әни исән, укытучым килгәндә адресын сорап, әни минем бердә барганым юк шул, әйтә алмыйм. Дигәч, ярар, барыр әле, аны белмәгән кеше булмас дип, Казанга гына дип язып җибәргән. Менә математик укытучысым язган иде. Минем студентлар минем каты үзгәрделәр. Әмма бит ул дәрес шартларында әйтелгәнгә, басылып чыкмаганга күрә. Чөнки алар үзләрен тәнкыйть итәргә өйрәнәләр, алар бер-берсеннән көлеп рәхәтләнеп тәнкыйть итеп утыралар. Язып чыксаң ничек булыр аларның белмим, әмма ниләрдә алар миңа хәзер дә киләләр. Менә шушы әсәрне карап бәягезне бирегез әле дип. Һәм риза булып сөенеп китәләр. Инде теге иҗат төркемнәре булмаган группалардан килсәләр, чит кешеләр килсә, тәнкыйть итегез дип килүләре мактау көтеп килү булып чыга. Мин әз генә киңәш кенә әйтә башласам, борылалар да үпкәләп чыгып китәләр. Менә тагы да шул усал кырысылар инде көтәләр мактау. Менә тәнкыйть көтми бер кешедә. Мәхәббәт илаһи хис җиргә төшкәч башкача дисез. Менә аның җиргә төшмәү кирәк. Әлбәттә ул илаһи хис. Аның бит җиргә төшмәгәне дә бар. Мин сезгә бәләкәй чагымда әти белән әнигә карап, матурлыкларына шаккаттым дигән идем. Мин шунда әнинең арты белән әтигә борылгач, ничек матур караганына шаккаттым. Әле монысын әйтмичә калдырган идем. Аларның гомер эчендә бер тапкыр ачуланышканнары да булмады. Бер-берсенә авыр сүз әйткәннәре дә булмады. Аларныкы җиргә төшмәде дип саныйм мин. Мәхәббәт юк дип әйтүчеләр бар. Кичермәгән, аны хис итмәгән кеше кире какканга шаккатмыйм. Мәхәббәт бар ул. Булмаса, аңа төшенчә бирмәсләр иде. Мин Аллага ышануым да менә шуны аңлаудан башланды. Булмаган әйбергә төшенчә бирмиләр. Әгәр бирелә икән, бер заман аны бәребер галимнәр, тормыш үзе инкар итә дә, көндәлек аралашу телебездән, сөйләмнән әлеге сүз төшеп кала. Мәхәббәттә бар. Мәхәббәтне кичермәгән кеше бәхетсез кеше, шул ук вакытта мәхәббәт хисен бик тирән кичереп, шуңа аваздаш җавап ала алмаган кеше аннан да бәхетсезрәк. Менә кем ширлей. Бер кызыгай бер мәхәббәт ике терәүдә тора бит ул. Бер терәвен алып атсаң, ул барыбер ишелеп төшәчәк. Я авышып кына нәрсәгәдер терәлеп калыр. Андый мәхәббәтләрне дә беләм мин. Менә шуңа күрә мәхәббәтне саф, матур, яшьлектә кичергән кебек саклар өчен бик тырышырга кирәк. Мин әлеге хисне шигырьләремдә сакларга тырышам. Шуңа күрә миңа кайчакта әйтәләр дә, син әллә берәр кешегә гашык булдыңмы дип. Юк, минем гашык та булганым юк. Яңадан гашык булудан Ходай үзе сакласын. Әмма бер кичергән хисне мин язудан туктамыйча яши алам. Рифа апам, безнең традицион ахыргы соравыбыз. Сез ничек уйлыйсыз, татар әдәбиятының киләчәге нинди булыр? Бик гади аның җавабы. Милләтнең киләчәге нинди, әдәбиятның да киләчәге шундый. Ул бит фәненең дә, башка өлкәләрнең дә киләчәге шундый. Алар бер-берсеннән аерылгысыз. Милләт алга китсә, татар мәктәпләре ябылмаса, язучысы да, укучысы да табылыр. Әгәр без шушындый тискәре күренешләргә ризалашабыз, юл куябыз икән, аның ахырын үзегез күз алдыйсыз инде. Яшәсен иде. Милләте дә, әдәбияты да, без бигрәк тә язучылар шушы эш өчен бурычлы.